Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яңа мәктәпләр төзелде, балалар бакчалары төзелде. Шулай ук инде бик күп социаль объектларыбыз ремонтланды. Соңгы елларда юллар буенча бик зур эшләр башкардык. Менә соңгы 5 елда гына 100 километр юллар ремонтланды. Эш нәтиҗәсе. Бердәм Россиянең Ознакайдагы форумында 5 еллык программага йомгак ясалды. Әби бабалары битендә аларның безнең монда утыра бирде. Аларның нәселе башлары була инде. Алар оныкларына барыбер күренәчәк, барыбер биреләчәк, потому что ул рәсемнәрендә аларның эленеп күрәчәкләр. Нәсел агачы. Шәһәр паркында өлкән буын вәкилләре үзләренең гаилә тарихын төшерде. Кукольная анимация, 2D-анимация в компьютере, 3D-анимация и нейросетевая анимация. Анимация бәйрәме. Әлмәттә халыкара анимация фестивале ачылды. Ознакай районында Бердәм Россия партиясының хисап программа форумы узды. Нәтиҗә өчен эшлибез дигән девиз астында оештырылган чараның төп бурычлары. Соңгы 5 ел эчендә халык программасын тормышка ашыру нәтиҗәләрен нибаклау һәм яңа программа документына халык тәкъдимнәрен туплау булды. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Форумда Ознакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин, Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Руслан Гаджиев һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты рәисе Альберт Хабибуллин катнашты. Төп доклад белән партияның җирле бүлекчәсе сәркатибы Марсель Шайдуллин чыгыш ясады. Залда Бердәм Россиянең райондагы активы, депутатлар, предприятиеләр җитәкчеләре һәм хезмәткәрләре, сәламәтлек саклау, спорт, мәдәният учреждениеләре вәкилләре, шулай ук гаилә хезмәт династияләре, һөнәри конкурслар җиңүчеләре, профсоюзлар, волонтерлар берләшмәләре җыелды. 2002 елда оештырылган Ознакай бүлекчәсе бүген 51 оешманы берләштерә. Аларның 20-се шәһәрдә, 26-сы авыл җирлекләрендә, 4-се Актүбә бистәсендә урнашкан. Катнашучылар социаль инфраструктура, сәламәтлек саклау, мәгариф һәм территорияләрне төзекләндерү өлкәсендә ирешелгән уңышларны тикшерде. Халык программасы, халык биргән йөкләмәләр һәм инициативалар нигезендә формалаша. Аларның күбесе уңышлы гамәлгә ашырылган дип билгеләп үтелде. Федераль проектлар буенча, республика программалары нигезендә, шулай ук инде милли проектларыбыз буенча бик күп эшләр башкарылды һәм инде бик зур ярдәм итә инде безгә үзебезнең нефтьчеләребез, шушы Татнефть грантлары, Татнефть ярдәме белән бик күп эшләр башкарылды. Яңа мәктәпләр төзелде, балалар бакчалары төзелде. Шулай ук инде бик күп социаль объектларыбыз ремонтланды. Соңгы елларда юллар буенча бик зур эшләр башкардык. Менә соңгы 5 елда гына 100 километр юллар ремонтланды. Форумда әйтелгән һәр тәкъдим анализга алыначак һәм яңартылган программага кертеләчәк дип белдерделәр спикерлар. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә бер атнага якын вакыт эчендә югалган 70 яшьлек хатын-кызны эзлиләр. Каюмова, Садеева, Фәридә Камил кызының кайда икәнлеге 24 июльдән бирле билгесез. Хәзер аны эзләү эшләрендә волонтерлар, полиция, дуслары һәм гаиләсенең хезмәттәшләре катнаша. Бергәләп алар 60 чакрымга якын территорияне тикшергән. Ләкин хатын-кызны таба алмаганнар. Камералар ярдәмендә аның соңгы булу урынын ачыкларга мөмкин булган. Соңгы тапкыр ул 8-нче төзәтү колониясе янында күренгән. Аннан ары үз кызганычка каршы эзелә. Эзләү эшләр дәвам итә. Әгәр сез Фәридә Камил кызын күргән булсагыз, экраннарыгыздагы телефон номеры буенча шалтыратуыгыз сорала. Башка темаларга. Шәһәр паркында өлкән буын ветераннары өчен иҗади очрашу узды. Чара өлкәннәрне хөрмәт итү һәм гаилә традицияләре кыйммәте көненә багышланган иде. Катнашучылар картина булачак киндер тукымаларында үзләренең нәсел агачларын төшерде.
Үз нәселенең тарихын өйрәнергә һәм аны киләчәк буыннарга тапшырырга дигән максат белән Мольбертлар алдына Татарстан нефтенең тарихын булдыручы кешеләр утырды. Татнефтегаз переработка идарәсе ветераны Рафаэль Бахманов өчен бу очрашу аның гомер эшенең дәвамы. Рафаэль Сабруллы туган оешмасына 37 елын биргән. Ул гади слесарьдан башлап начальник урынбасарына кадәр юл үткән. Ләкин аның йөрәгенең төп горурлыгы үз нәселен белеп яшәү. Ул бабаларының 11 буынын яттан белә. Рафаэль абый үз тамырын әтисе белән бергә өйрәнә башлаган. Сабра абый Габдрахман авылы тарихы буенча беренче китабында язган. Авылга 1829 елда аларның бабасы Габдрахман нигез салган икән. Хәзер аларның төп нигезләре урынында истәлек ташы тора. Бүгендә Рафаэль Бахманов үз бабалары каберләрен карап саклап тора. Кеше идәгенә ята алмый бит инде, пенсия чыккан димме. Нашлай бергә сөйләшеп, бергә очрашып, йөрсәң, как-то кешеләрнең күңелләре күтәрелә, яшьләре искә төшә. Шуңа күрә мин мондый мероприятияларны инде бик файдалы дип уйлыйм инде үземчә. Безнең менә ветераннар бик довольны андый очрашулар белән. Инициатива авторы 3 бала әнисе Луиза Жураева. Аның проекты Татнефть профсоюзы һәм Татнефть Хайрия фондының буыннар кешеләре номинациясе грант бәйгесендә җиңүче булды. Идея гади генә гаилә әңгәмәсеннән барлыкка килгән. Аның үсеп килүче уллары нәсел турында кызыксына башлаган. Зур малайым бик кызыксына башлады. Үзебезнең әбиләр, бабайлар белән авылга кайтасың, анда теге бер әби, икенче әби, бу кем, бусы кем дип сорау бирә башлады. Һәм шуннан инде без уйландык та һәм шундый үзебез эчендә ясадык инде шәҗәрәбезне һәм грант турында белгәч, нинди уй белән кире икән дип уйлаганда, менә шу шәҗәрә ул бөтен кеше өчен бик файдалы. Һәрбер ветераннар, пенсионерлар үзләренең оныкларына, балаларына, булачак буыннарына шундый истәлек калдыру. Рәсем ясарга ветераннарга профессионаллар Я так вижу иҗат студиясе рәссамнары ярдәм итә. Рәсем дәресенең мәгънәсе мондый: көчле тамырлар бабайлар белән әбиләр, ботаклар ата-аналар, куе яфраклар балалар, оныклар, оныкчыкларны исәптә тотып тасвирлана. Безнең балаларыбыз, алар үзләренең тамырларын белергә тиеш. Теге үз тамырларын белмәгән кешенең киләчәге юк. Шуңа күрә инде менә әби бабалары бит инде аларның безнең монда утыра бирде. Аларның нәселе гочлары була инде. Алар оныкларына барыбер күренәчәк, барыбер биреләчәк, потому что ул рәсемнәр инде аларның эленеп күрәчәкләр. Табигатьтәге шөгыль өчен арт-терапия сеансына әверелде. Психологлар раслаганча, вак моторика, нейрон бәйләнешләрен активлаштыра, бу исә яшьтәге үзгәрешләрне профилактикалауга мөмкинлек бирә һәм дә инде сау һавадагы процесс стрессны киметә. Моннан тыш еш кына активлык кими бару һәм ялгызлык белән очрашкан пенсионерлар монда фикердәшләрен таба. 29 июльдә Каракүз фестивале кысаларында узатырган Animation Almet Fest халыкара анимация фестивален ачу тантанасы узды. Чарага Россиянең төрле төбәкләреннән һәм чит илләрдән мультипликацион сәнгатьне яратучылар, анимацион индустриянең әйдәп баручы вәкилләре, режиссерлар, продюсерлар, рәссамнар һәм яшь иҗатчылар җыелды. Быел фестиваль халыкара статуста уза. Профессиональ бергәлекнең Әлмәттәге мәйданчыкка кызыксынуы арта баруын раслый. Тамашачыларга сәламләү сүзе белән фестивальнең мактаулы кунаклары мөрәҗәгать итте. Татнефть Хайрия фонды директоры Эльмира Газизова балалар иҗатына ярдәм итүнең креатив индустрияләрне үстерүнең һәм яшь талантлар өчен мөмкинлекләр булдыруның мөһимлеген ассызыклады. Татар кино директоры Ильяс Гафаров фестивальнең югары дәрәҗәдә оештырылуын һәм республикада анимацион киноны үстерү өчен әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Кино белгече һәм анимацион кино продюсеры Алена Сычева дөнья анимациясенең заманча тенденцияләрен үз күзаллаулары белән уртаклашты һәм катнашучыларга илһам, яңа иҗади ачышлар һәм һөнәри үсеш теләде. Анимация фестивале үз эшен иртәнге сәгать 10-да ук башлады. Иң актив катнашучылар бәрабәренә беренче сәгатьләрдән үк белем бирү программасы аудиторияләре тулы иде. Фестиваль барышында Нефть югары мәктәбендә заманча анимация юнәлешләре буенча лекцияләр, остаханәләр, иҗади очрашулар һәм һөнәри интенсивлар уза. Аларны танылган режиссерлар, продюсерлар, рәссам, аниматорлар һәм Россиянең әйдәп баручы студияләре белгечләре үткәрә. Бу фестивальне мәдәни вакыйга гына түгел, яшь авторлар өчен масштаблы белем бирү мәйданчыгы да итә.
Участники нашего фестиваля, широкая аудитория, это дети, подростки. Безнең фестивальдә катнашучыларның аудиториясе киң. Бу яшүсмер балалар, лекцияләргә, интенсивларга язылучы өлкәннәр дә. Быел без үзебез өчен яңа планка алдык. Бездә 3 көнлек 5 анимация интенсивы бара. 5 юнәлеш буенча бу пластилин анимациясе, курчак анимациясе, компьютерда 2D һәм 3D анимация һәм нейрошелтәрле анимация. Это кукольная анимация, 2D анимация в компьютере, 3D анимация и нейросетевая анимация. Халыкара бәйгегә быел дөньяның 20 иленнән һәм Россиянең 20 төбәгеннән 220 гариза килә. Араларында иң яхшыларын сайлап алып тамашачыларга күрсәтергә җыеналар. Ул 2 августка кадәр дәвам итәчәк. Фестиваль халыкара бәйге җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланачак. Радифа Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт, бию, музыка һәм урам сәнгате, свобода, азатлык урам мәдәниятләре фестивалендә берләште. Индустриаль сквер әлеге мезгилдә монда һәм хәзер иҗат итүчеләрнең очрашу урынына әверелде. Фестивальдә экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар, эчкә эч баскетбол, панна, футбол турнирлары, бию батыллары узды. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Бию батыллары Break King 2-2 һәм Isle Styles юнәлешләрендә уза. Беренче булып сәхнәдә 5 яшьтән 18 яшькә кадәрге балалар очраша. Махсус фестивальдә катнашу өчен бию яратучылар Әлмәткә Татарстанның төрле почмакларыннан килә. Башлап җибәрүче һәм профессионаллар чиратлашып бию мәйданына чыга һәм көндәшләрен узарга тырышып, музыкага хәрәкәт итә. Билгеләгән вакыт узгач, хөкемдарлар 2 биюченең берсе белән хушлаша. Азатлык фестивале программасында беренче тапкыр панна футбол буенча ярышлар оештырыла. Бу бергә бер форматындагы урам футболы төре. Катнашучылар билгеләгән вакыт эчендә көндәшкә мөмкин кадәр күбрәк гол кертергә тырыша. Здесь больше техники, больше дриблинга, контроля мяча. Монда техника яхшы булырга тиеш. Топны контрольдә тоту мөһим. Әгәр дә катнашучы көндәшнең аяклары арасыннан топны тибеп чыгара ала икән, бу чиста җиңүне аңлата. Между ног, что будет означать нокаут, ровно как и в боксе, после которого нельзя восстановиться. Үзләренең гадәти булмаган футбол форматында сынап карарга 3 яшь категориясендә 30дан артык бала теләк белдерә. Алар арасында Дариян Самигуллин да бар. Мондый уен бик кызыклы тәҗрибә, ди егет. Панна футбол белән 1 ел шөгыльләнә. Вообще, панна это для меня очень прикольно. Это быстрый матч. Мне нравится, когда в Альметьевске такое устраивают, тем более такой праздник сегодня, Каракус у нас. Вообще, очень круто. Фестивальдә шулай ук экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар һәм 3-3 баскетбол турниры узды. Здесь не выступают приглашенные артисты. Здесь все зрелище. Биредә чакырылган артистлар чыгыш ясамый, бөтен тамашаны шәһәр халкы һәм кунаклары гади кешеләр ясый. Без бары кешеләргә спорт һәм иҗат күнеклекләр тудырабыз. Для людей возможность для спортивной, творческой реализации, а они уже показывают себя во всей красе. Скейт-паркта экстремаль спорт төрләре буенча ярышлар узды. Урам мәдәнияте фестивале тамашачыларын, катнашучыларның физика законнарын җиңүче мавыктыргыч трюклар гаҗәпләндерде. Время заключительного трюка. Төрле остаханәләр, интерактив зоналар, гастро брендлардан ризыклар төрлелеге аеруча кызыксыну уята. Шулай ук урам рәссамнары граффити зонада үзләренең иҗатларын күрсәтә ала. Катнашучылар фестивальдә һәркем үз-үзен белдерү форматларын сайлый алды һәм ул чынлап та урам мәдәниятен яратучыларны берләштерде дип билгеләп үтәләр. Азатлык урам культуралары фестивале, анда катнашучылар һәм иң якты мизгилләр турында репортажны иртәгә 19 сәгать 40 минутта безнең телеканалда спортивный регион тапшыруында карый аласыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать 5:07-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.